Укыйсы килмей, эшкә барасы килмей. Бәлки, уйнап алырга кирәктер. Нәкъ менә хәзер Казанда Уен Фест фестивале уза. Әйдәгез, киттек, утырмагыз. Уен Фест проекты традицион халык уеннарына багышланган беренче зур фестиваль. Әлеге проект кысаларында республикабызның әйдәп баручы театр артистлары шәһәр ишегалларында балалар белән халкыбызның шаян һәм күңелле уеннарын күмәк уйныйлар. Ел беренче тапкыр бу әле проект яңа барлыкка килгән генә дәвамлы булыр дип ышанабыз, чөнки бик кызыклы. Безнең инде бу көнгә көндә 6нчы тапкыр чыгыш ясабыз. Тинчурин театры, монда без генә түгел, башка театрларда катнаша. Һәм без үзебезнең халкыбызның, татар халкына түгел, инде бу шушы җирлектә яшәгән рус халкы уеннары да бар, чувашлык да бар, марныкы да бар. Шуларны элеккеге онытылганнарны янәдән чыгарып, бүген көн балалары белән бергәләп уйныйбыз. Аларга өйрәтәбез. Әлеге чара Казанда һәм республиканың төрле район шәһәрләрендә уза. Фестиваль каягына узса да, һәр чараның үз үзенчәлеге бар. Әлеге проектның әһәмияте элеккеге әби бабаларыбыз кайчандыр уйнап үскән уеннарны хәзерге яшь буынга җиткерү әлбәттә. Инде аның күбесе уйный алмый. Садикта өйрәнсәләр дә балалар тора бара ул уйный алмый. Безнең инде театрыбызның үзенчәлеге ул әлбәттә тере тавыш. Театрыбызның байысы алмаз элеккеге татар көйләрен башкара һәм дә инде балаларыбызның күңелен күтәрә. Исләр киләм дәйде. Менә шулай уйный бии үтә Уен Фест. Без уйнаган уеннар күп төрле һәм кызыклы иде. Сыбызгы, сукыр-тәкә, кулакка кулак, түбәтәй, йөзек салыш уены, йөгереп тә, шаярып та өлгердек. Ильяс, сукыр-тәкә уенын әйдә бергә уйнап алабыз, әйдәме? Син еракка китмә, ярыймы? Хәзер мин сен тотам. Эй, олай ярамый, син бит еракка киткәнсең. Рәхәтләнеп уйнадык, күңел ачтык, ә без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез.